Участвовали в конкурсе от мала до велика, от 5-летних детей до 85-летних людей преклонного возраста. И все с большим удовольствием. Конечно же, такой большой конкурс одному фонду Гафури, одной общественной организации было бы не под силу, если бы не надежные партнеры. Прежде всего, партнером Фонда культуры имени Мажита Гафури является Гафурийский район. И здесь у нас представители и артисты из Гафурийского района. Спасибо большое Башкирскому государственному академическому театру имени Мажита Гафури, наш надежный партнер. То есть мы ежегодно именно финал конкурса проводим в малом зале, порой в большом зале театра. Партнерами нашего конкурса является Мемориальный дом-музей Мажита Гафури в Уфе и Зелим Каранова. И, конечно, нас поддерживают и передают информацию, рассказывают о наших мероприятиях наши средства массовой информации. Это телевидение башкирское, журналы и газеты, различные сайты. Мажит Гафури, наряду с Тукаем, из татаро-башкирских писателей, видимо, один из самых популярных. Все-таки можно это сказать, поскольку если вы на поисковике найдете, то выйдут, наверное, миллионы ссылок на имя Мажита Гафури. Добрый день, уважаемые гости, участники форума. Разрешите от имени главы Фанзиль Фаизовича Чингизова приветствовать вас, финалистам традиционного международного литературного художественного конкурса «Мы читаем Мажита Гафури». Сегодня на малой сцене Башкирского академического театра драмы имени Мажита Гафури настоящий праздник. Нами любимый театр, который носит имя нашего великого земляка, собрал финалистов международного поэтического марафона, поклонников творчества основателя башкирской и татарской литературы, первого народного поэта Республики Башкортостан, талантливых чтецов его стихотворений разных возрастов и национальностей. Башкорт һәм татар әдәбиятына ниген халусы Башкортостандан тәүге халык шагыйре Мажит Гафури тыңгыһын иҗади гомере белән солганып, кайнап яшәүче бөек шәхес. Шагыйрьнең 140 еллыгы билдәләгән елда республикабызның башкорт теле елы игълан ителүе безнең өчен икеләтә мәртәбәле булды. Ошо уңай менән районыбызда бөек шәхестең юбилеена багышланган бихисап конкурс бәйгеләр узгарылды. Пандемия шартларында улар интернет селтәрендә, бәйләнештә, төркеме сәхифәләрендә оештырылды. Мажит Гафуриның иң билдәле әсәрләренең береһе «Кара йөҙҙәр» трагедияһы буенча район мәдәниәт бүлеге ошо әсәргә арналган инсталляция конкурсы узгарды. Язучының әдәби мирасын өйрәнү буенча Гафури укулары республика конкурсы онлайн форматта үтте. Уны Башкортостан Республикаһы Мәгариф һәм фән министрлыгы Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты һәм Гафури районы Мәгариф бүлеге менән берлектә оештырылып узгарылды. Конкурста республиканың белем бирү учреждениянән һәм югары уку йортунан 92 укучы студент катнашты. Мажит Гафури иҗатының һөйүчеләр тотыш ер шарына һибелгән һәм уларның бер сара елда узгарылган «Без Гафуриде укыйбыз» конкурсы берләштерә. Бөек шагыйрыбызның иҗатын һөйүчеләр хәзерге 20 елдан ашу ошо иҗади майдансыкта очраша. Елдан-ел уның географияһы киңәя, әдәбият һәм шигърият һөйүчеләрдә олы ихтирам уяткан шәхестең тормышы, иҗаты безнең өчен зур горурлык. Рождественский. На Невском замерло движение. На Невском замерло движение. Не ночью, нет, средь бела дня, на мостовой, как изваяние,
Фигура женщины видна. Там на дороге, как во сне, седая женщина стояла. В ее протянутых руках горбушка черная лежала. Нет, не горбушка, а кусок, обезображенный бездушьем, размятый множеством машин и все забывшим равнодушием. А женщина держала хлеб и с дрожью в голосе шептала: кусочек этот-то тогда, и сына я б не потеряла. Кусочек этот-то тогда, кусочек этот-то тогда. Кто осквернил, кто позабыл блокады страшные года, кто, бросив на дорогу хлеб, забыл, как умирал сосед. Детей голодные глаза, застывшим ужасом в слезах. А Пискаревку кто забыл? Там персональных нет могил, там вечный, молчаливый стон терзает память тех времен. И мне достался тот кусок, лежащий здесь, у ваших ног. Кусок, не подаривший жизнь. Кто бросил хлеб, тот отнял жизнь. Кто предал хлеб? Его вину суду погибших предаю. Священный ленинградский хлеб, 125 священных граммов, лежит в музее под стеклом, свидетель мужества по праву. На Невском замерло движение. Седая мать, печаль храня, кусок израненного хлеба в руках натруженных месла. Мария Фонда культуры имени Гафури подарок. Пожалуйста, книга вручается. И от участников локальных войн, пожалуйста, вручаем подарок, приготовили для вас. Участник Афганской войны. Сам представится. И сам сказали, нам очень приятно, мне это стихотворение на самом деле понравилось, и вот это вот стихотворение на самом деле на сегодняшний день актуально, поэтому нам очень приятно, что молодое поколение, наши дети, все это как бы еще помнят, и, наверное, все-таки и будут стихотворение передавать дальше. Молодец. Как тебя зовут еще раз? Маша. Маша, очень приятно, у нас небольшой подарок, Маше успеха в Олимпиаде. Маджид Гафури на жизненном пути. Не хнычь, будь каждый день готов вступить с коварной жизнью в бой. И в том бою или победи, или расстанься с головой. Ты хочешь без тревог прожить, такой судьбы на свете нет. Ты хочешь обмануть судьбу, таких людей не знает свет. Ты говоришь: я проиграл, не вышло счастье не догнать. Все ж не сдавайся, и за ним пускайся в заступе опять. Коль будешь ты в боях за жизнь великодушен, бодр и смел, ты победишь. Для смелых душ нет в жизни невозможных дел. Бодрись, приниженным не будь, и гнуться не давай плеча. Не трусь, как заяц, и пустым не поддавайся мелочам. Тогда весь мир перед тобой преклонит гордое чело. Борись, упорствуй и дерзай, покуда время не ушло. Пожалуйста. И Билалов Азат, я из татарской гимназии номер 84. вам подарок от Салавата Вахидова, нашего известного писателя и сценариста. Подарок книга. И от Якташ, фирмы Якташ, пирог. Вместе чай попьете. А ваш преподаватель Фаузия Файзуловна здесь находится. Ей
Салтанбаевой, Гуляковой и Камаевой. Так, успехов в Олимпиаде. Успехов в Олимпиаде. Вот я просто поражен талантом ребят, молодцы, молодцы. На самом деле именно вы несете вперед будущее наше творчество, может говорить, и других наших писателей Башкортостана. Тем более в прошлом году мы отметили 140-летие Мажит Гафури. И тем более в прошлом году бывший Красносольский район был переименован в наш Гафурийский район в честь 60-летия Мажит Гафури. Вот две знаменитые даты мы отметили в прошлом году в Гафурийском районе. Я представляю наш Гафурийский район. Моя родная деревня находится рядом с Мухтараново. В свое время мне приходилось, будучи редактором районной газеты, организовывать, приглашать гостей, писателей из Уфы, приезжать за ними на автобусе, потом организовывать такие крупные мероприятия с Зелим Каранова. Там мы создали, благодаря общим усилиям, наш парк Мажит Гафури. И кто здесь присутствует, кто не был на родине Мажит Гафури, пожалуйста, приезжайте, посмотрите, и вы удивитесь, конечно.
Сәлемәт, хәерле көн барыгызга да, хөрмәтле конкурста катнашучылар. Добрый день, дорогие гости этого мероприятия. Добрый день, уважаемые участники конкурса. Многогранное творчество Мажита Гафури привлекло в этом году очень много участников. Тем более год был посвящен 140-летию со дня рождения поэта, первого народного поэта Республики Башкортостан. Его творчество еще только начинает изучаться. Его слово только начинает звучать. И поэтому, наверное, очень много было участников. И жанры были очень разные. Это художественное слово, театр, анимация, живопись. И в каждом жанре участники нашли свою нишу, и это было здорово. Звучащее слово Мажита Гафури, оно очень было своевременным в этом году. Тем более многие школьники, ребята, студенты были на онлайн-обучении, и я очень порадовалась тому, что наши ребята свое время не тратили зря, а изучали творчество нашего классика. Бикнур рәхмәт сезгә, хөрмәтле укытучылар, хөрмәтле ата-әсәләр, үзегезнең балаларыгыз, тәрбияләнүчеләрегез белән олуг шагыйрыбызның, Башкортстандагы беренче халык шагыйрының иҗатына игътибар иткәнегезгә һәм балаларыгызга ошо матур әсәрләр аша күңелләренең нескә кылдарын сирткәнегез. Уның әсәрләре иң кызыгы бына, уның әсәрләре һәрбер яшьтәгеләр өчен дә кызык. Һәрбере үзенә кирәкле нескә тулкынын тапкан. Мультфильм төшерһәләр бигрәк тә мәктәлдәрен укыган сакта, шигырьләрен, мөхәббәт турында, сәясәт турында, ил йорттың киләсәге турында һәм проза әсәрләреннән дә бик зур өгетләр ятланылган. Катнашучыларның географияһы бик киң. Кытай, Кабардин-Балкария, Франция, якын һәм ерак арала яткан сит илдә катнашучылар, безнең милләттәшләребез, татар, башкортлар. Шуннан Башкортостандың 25 калаһы, Несәмә районы, Мәскәү, Орынбур, Казан, Пермь, Новосибирск һәм башка калалар. Димәк, без ошо юнәлештә бер-беребезгә асыктан әйтмәһәк тә, туган халыктар ошо тулкында бер-беребезне аңлап яшәйбез дигән һүз. Димәк, бездә ошо вакытта авыр вакыт дип әйтәһем килми. Безнең яшәп үткән ошо 2020 елыбызда безне Мәҗит Гафурийдың матур иҗаты берләштерде. Һеҙҙең ошо тулҡында беҙҙең менән булыуығыҙға мин һеҙгә оло рәхмәтлемен. Все лето пчелы дела, пока с цветками собран мед. Зато всю зиму напролет спокойно отдохнет пчела. С утра уносится в луга, все лето над цветком поет. Зато в морозы и снега и с меда вдоволь у нее. Пчела упорной быть должна, вот их кружится целый рой. За медом держит путь одна, другая мед несет домой. Гудит пчелиная страда, гудит все лето напролет. И минуты без труда у пчел рабочих не пройдет. Вот школьник маленький прошел, малыш. Но если вникнуть в суть, как он похож на этих пчел, как пчелы собирают мед, так он, старательно учась, из книги знания берет, накапливая каждый час. Как летом пчелы в детстве он, накапливая знаний мед. Наукою обогащен к счастливой старости придет.
Kurultayı isimden müteahhitleri tebrikleyeyim. İhlas көңілімден сәлемлейм. От имени Всемирного Kurultaya Башкир приветствую всех гостей и участников сегодняшнего мероприятия. 2020 год по инициативе Всемирного Kurultaya Башкир был объявлен годом башкирского языка. И, конечно же, очень примечательно, что 140 лет, 140-летие первого народного поэта Башкортостана Мажита Гафури совпало с этой датой. Конечно же, в этот год было запланировано очень много мероприятий, но, вы знаете, к сожалению, эта пандемия немножко изменила наши планы, но все-таки мы с вами научились работать онлайн. И поэтому огромное количество мероприятий прошло в онлайн-формате. Что хочется сказать еще? Мне хочется сказать, что фонд культуры Мажита Гафури 21 век ведет очень длительную, плодотворную работу по творчеству Мажита Гафури. И уже, наверное, более 10 лет проводится вот этот конкурс, который с каждым годом охватывает большое количество и географию участников. И я, конечно же, хочу пожелать, чтобы и количество участников этого конкурса, и география участников конкурса с каждым годом росло. И изучение родных языков – это вопрос очень актуальный на сегодняшний день. Для того, чтобы наши детишки с детства знали, помнили и любили свой язык, конечно же, мы должны прививать им любовь к родному языку с детства. И фонд работает в этом направлении. И, конечно же, мы благодарны им за сотрудничество. И хотелось бы вручить благодарственное письмо. Төбәк Җәмәгать оешмаһы Мажит Гафури 21 куәт мәдәният фондына башкорт теле елы сектарында үткәрелгән Мажит Гафурида укыйбыз халыкара әдәби конкурсын югары кимәлдә оештыруда, башкорт телен һаклау һәм үстерүдә әүдәм эшмәкәрләре өчен бөтен дөнья башкортлары Курултайы рәхмәт белдерә. Рәхмәт. Решили поблагодарить от всей души Гульназ Каяровну за поддержку. Thank you.
Студентинова Адель. Село Иглино, Мажит Гафури, мои книги. Я спросила себя однажды, одинок ли я? Ведь всегда со мной книги. Верные друзья, никогда не надоест говорить со мной. И в часы тревог душевных мне дарить покой. Мне без книг не научиться, знаний не достать. Только книги мне помогут человеком стать. Отыскать помогут счастье, радостные дни. Книги в жизнь меня выводят, мать, отец они. Каждая стоит на полке, честно друга ждет. В чудный мир раскрытой книги всем доступен вход. То расскажут о прекрасном, то дадут совет. Так у нас проходят годы дружбы и бесед. Все равно им, пусть я беден, пусть несчастен я, никогда не кинут друга верные друзья. Спасибо большое. Спасибо. Так, ну а сейчас приглашаем город Кандры на сцену. Наши давние участники, многолетние, ежегодные. С большой делегацией они участвуют в нашем конкурсе. Вручаем дипломы, почетные грамоты учителям села Кандры. Он уж почти город. А вот маленькую сюда подключи. Сюда, я раз. Громко. Мяжит Гафури, пчела, все лето у пчелы дела, пока цветов не собран мед, зато всю зиму напролет спокойно отдохнет пчела. С утра уносится в луга, все лето над цветком поет, зато в морозы и снега есть меда вдоволь у нее. Пчела упорно быть должна, вот их кружит целый рой, за медом держит путь одна, другая мед несет домой. Гудит пчелиная страна, гудит все лето напролет, и ни минуты без труда у пчел рабочих не пройдет. Вот школьник маленький прошел, малыш, но если вникнуть в суть, как он похож на этих пчел, когда он в школу держит путь, так он старательно учась и книги знаний берет, накапливая каждый час. Как летом пчелы в детстве он накапливает знаний мед, науку обогащен, к счастливой старости перейдет. Действительно, Мажит Гафури первый. Вот первый композитор, Мусалим Валеев, он только родился спустя 8 лет после Мажита Гафури, в 1888, а свою первую оперу написал в 40-х годах, как Марк. Так что Мажит Гафури во всех отношениях первый. И мало того, что он первый, он еще и сумел остаться классиком. То есть он писал настолько хорошо, что мало кто еще и сумел сделать лучше. Я перевела несколько стихотворений, я прочитаю вам 2. Этот день. В этот день мне любовь стала мукой. Что за тайна в душе поселилась? Для других день обычная скука, для меня же как Божия милость. Ясность жизни тот день уничтожил, дал взамен красотой упоение. Нет, меня не поймешь ты, прохожий, но поймет создающий поэмы. Мыслям тесно, страданиям просторно, но я счастлив, твой взгляд вспоминая, и одно повторяю упорно: где любовь, жизнь становится раем. А второе грустное. Пусть саз, вы знаете, это щипковый инструмент народный, пусть замолчит твой саз, не делай больно, да не увидит мир мои страдания. Воспламенялся, газ, с меня довольно, не мучи же меня, моя родная, не воскрешай уж в памяти былое, не пробуждай угаснувшие чувства, и тайну я свою тебе открою, в тоске печали я, и в сердце пусто. Я вынужден сказать себя к меня. Играй на саде там, где нет меня.
Инна Николаевна, большое спасибо. Меня зовут Гульназ Миратовна Мухаммадиева, заслуженная артистка Республики Башкортостан, актриса Уфимского государственного татарского театра «Нор». Хайрле, Ирте, Махтарам Джамарат. Доброе утро, уважаемые дорогие друзья. Кадрлы дуслар, Уфа Нур Татар дәүләт театры Мәҗит Гафуриның иҗатына тирән ихтирам һәм сөю белән һәм бик зур рәхмәтле булып аның иҗатына шушы матур чарага дәррәү кушылды. Һәм бер генә артистта калмагандыр безнең театрда шушы чарага катнашмаган. Без бар күңелебезне, бар җаныбызны, йөрәк җылыбызны кушып, Мәҗит Гафуриның шигырьләрен ятлап, язмалар эшләп, шушы язмаларны халыкка таратырга, Мәҗит Гафури белән халыкны тагын бер кабат очраштырырга ниятләдек. Аллаһка шөкер, ниятләребез барып иреште. Шул кадәр күп халык карады шигырьләребезне, язмаларыбызны. Һәм тагын да бер кат Мәҗит Гафуриның иҗатына кире әйләнеп кайтты, аңа мәдхия укыды. Шулай дип таныштырып үтик, кадерле дуслар, безнең Уфа Нур Татар дәүләт театры артистлары. Монда калганнарыбыз репетициядә, шуның өчен бер өлеше генә килде. Башкортстанның халык артисткасы, Татарстанның атказанган артисты Рәсимә Риф кызы Гайфуллина. Татарстанның атказанган артисты Символ Гайнетдинов. Агыйдельский. Театрыбызның яшь артисты Ләйсән Алтынбаева. Талантлы яшь артисты Динар Шәйхов. Хәзерге безнең Уфа Нур Татар дәүләт театры артистлары исеменнән Мәҗит Гафуриның иҗатына тирән ихтирам һәм сөю белән безнең театрыбыз артистлары укыган шигырьләрне тыңлап үтегез. Юктыр сында, Алла. Әгәр булсам, сабыр итмә синең бу эшкә. Бүтән кушыңны, кудрәтеңне баглап куеп, керер җиргә. Яшь түктөрмә синең кан аралаш. Ишетер идең ак базарларны, ирек бирмә синең көчлеләргә, көчсезләрне шулай таларга. Яраткансың халыкларны. Фақат тигез итеп ярата алмадың. Шын мәхәббәт һәм дә шәфкать нурын тигез итеп тарата алмадың. Бәндәләрең булды гел бәхетсез. Диннәрең дә бәхет бирмәде, тәгълиматның ошбу көнгә чаклы сәгадәткә ирештермәде. Хаким иттең Раббым җир йөзенә кара эшне, алтын байлыкны. Синең галүятың кудрәтеңә ошо эшләр бердә килешми. Ярый да син үзең бик рәхәттә. Бәндәләрең кан яшь түгәләр. Гомер буйларына михнәт чигеп, газап эшләрендә үләләр. Кудрәтең там булса, бер фарманың җитмәс идеме соң тыярга. Шын-шын татулыкны, мәхәббәтне мәңге урнаштырып куярга. Сабыр иткән бәндәләргә вәгъдәң ахирәттә гаять зур-зурын. Шул вәгъдәңнең бик аз гына кысмын дөньялыкта күрсәт. Аш нурын. Эш һәм белем. Эшчән кеше булу бик зур бәхет. Эш ул бу тормышның үзәге. Укый, яза белү тормышыңның гәүһәр төсле матур бизәге. Укый, яза белү тормышыңны ачып күрсәтүче көзге ул. Аң белемгә таба ишек ачып яктыртучы көзге ул. Эш һәм белем бергә күрешсәләр генә тормыш матур була ала. Уку, язу белән коралланган кеше аңлы тормыш кора ала.
Сарытны кем ашаған? Бір аушының бір сарығы қырда қалған. Ізлеп татапмағандар ол юғалған. Бір-екі күн өткәч біздің аушы бүре ашаған сарыны деп хабар алған. Мұны жүткәш аушы шексіз ашуланды. Ерткіштарының бұршына кейде янды. Сарыпның үшін алмай қалмамын деп, жануарларға шушылай деп хабар салды. Қызғанып тұрайдым өзім сізні, ашулансам қалдырмамын ешбіріңізні. Сарғымны кім ашаған болса, шуны тәләп қилап, меңа тұтып беруіңізні. Аушыны біле болманды әр жануар. Бұл хабарды ишіткештен таң қалдылар. Аушыны тезірек риза етейік деп, кеңеш үшін зор орынға жиналдылар. Мәжілісте түлкі кәтип, бүре рәйіс сөз башлап айтты. Бұл нинди іш? Аушының сарығын кім ашады? Танымайынша үш бұл жерде әйту тиеш. Шул үш үшін шақырды мен мұнда сізні. Ашуланса аушы қарар қанға бізні. Кім ашаса шуны беріп құтылайық. Туғырлықтан айырмағыз өзіңізні. Әуел бүре ашылмадым деді. Танды. Түлкіде тұғырлығын силеп алды. Хәмме ерткіш біздеріне сақладылар. Бір яқшетте ерткіш түгел ұян қалды. Деді бүре. Шитте тұрып ялғыз өзен, бұр кішінің түслі екі көзен, сарыпны ашаған кіші сен түгіл ме? Әйтіп қал, мұнда келіп әйтір сөзен. Қоян бізген қорқуынан қалтыранды. Ашқабычы, мен түгіл, деп жақ айта алды. Шыққалы кіші түзді жауап бергәш, бар шайыртқыш, ашамшы шул, деп ауаз салды. Ашам өтпеген, ешбір вақытта ет. Әйті алмады, ашаушы мен түгілдір деп. Деді көре, сарып ашап берген кіші шушы екен. Кетіріңіз бәйлерге жеп. Шул минутта әлі қайдан жеп таптылар. Қоянның бойына жеп таптылар. Яуыздықтың жазасын көрінді міне деп, аушының ауылына ұзаттылар. Бүре түслі жыртқышларға кеңдір жихан. Әр қайдада зұлым көрер мискин қоян. Зарарлы бәнде болып көрінірсің, башқаларға қимасам да ешбір зиян. Қаптаған фұрсаттан байлардың атаған бір шығыры ескертішті мәе бұрынды сөйлешімді отырғаш, мәжілға қой бұл қатырда біздің күнге бұйынданғар керек, әнемен христоматиды ұлқан біздердекінде татар бәктемді ұлқан білерін, мәжілға қойын қызыл байрақ деніштерін, қуара синалға, күрнәм сынанда, қызыл байратыны бұялған қанға, күшлі ішшілер күтәрілген аны, бұялған ана шахитлер қаны, бүгінгі жол қытты тәңгер келе мұшқырлар. Рахмет. Xayrli kez, hürmetli qonaqlar, xayrli kez, hürmetli balalar bulha, hem türeler, hem жюрилар. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые гости, уважаемые члены жюри, уважаемые организаторы. Сегодня поистине большой исторический праздник, и мы, безусловно, гордимся этим. Я, в свою очередь, горжусь, что я гафурийская, родом из Гафурийского района. Hürmetli туғандар, бүгін біздің үшін Гафурийда өскен балаларға, ханымларға, апаларға бек зор бәйрам. Чөнки Гафурийбіз, біздіңкі Мәжит Гафурийбіз, Гафурийнікі. Бек толқынланып, аны еске аламыз. Аны ұйыштырған ханымларға һәм менә конгресс хуҗаларына, баршасына, Ихлас мәчетенә зур рәхмәтләр башлыйбыз. Чөнки бу
Мындай гына чара түгел, бик җаваплы, бик хөрмәтле шагыйребезнең юбилей кичәсе. Әйдәгез әле менә шуның өчен мин инде искә төшерәсем килә Гафуридә туганның. Гафуринең авылында булганнан соң мин үземдә горурлык тойдым. Чөнки андагы чишмәне күреп, андагы урманнарны, аккаеннарны күреп, исләрем китте. Мин инде үземне әйтә алмыйм. Гафуридә туып 13 кенә ел яшәгәнмен Гафури авылында. Шуннан инде күчеп китәргә форсат булды. Шулай да сизелә Гафуриның туган җирендә булып кайткач. Шул хәтле мин горурлык, шул хәтле рәхәт, шул хәтле яктылык, шул хәтле нур күркеләр Гафуридәгә. Рәхмәт Гафурибезгә, рәхмәт сезгә, туганнар. Гафуридә тудым, дуслар, мин дә тәби бастым йомшак үләнгә. Чишмә суын эчтем, чырлап килеп еракларда яшел үзәндә. Әй, бу гомер бик тиз үтә икән. Кайрада булган балалык, инде бүген сезгә карап мин дә бәйрәм бүген димен елмаеп. Сезнең рөхсәтегез белән, рөхсәт итегез, бер ничә җыр бүләк итәргә, чөнки минем өчен бүген бик зур горурлык. Минем улым әнисе туган районга багышлап, Мәҗит Гафури безне зурлап җыр язды. Шуның өчен мин бүген бик тә горурлык. Рәхмәт. Әйдә,
Аны біздің шушы шараларны uyushtiruvchi Lutsiya xonim Bikara ekan. Mana bag'ishlab jurnalni qo'yishim. Rahmat Lutsiya xonim. Hozirda ko'ngilliroq jurnalni jurnalidamiz do'stlar. Chunki xalq jurnali jurnali. Башкортстаныбыздың атказан артисты Рим Нараев. Бүгін қаламызда ішімізде достар филармония шиттап аламады, чөнки Башқұрт дәулет филармониясында 35 кенә ел Аллаға шөкер эшләп йөрим бүгенге көндә. Шулай да достар, менә бүген бу матур чарага җыелдык, әйдәгез бергәләп халык җырларын искә төшерергә. Чөнки әнием халык җырларын ярата иде. Шуның өчен без дә бүген сезгә халык җырларын ишетергә телибез. Мөмкинме? Капелла җырчылары бик ялгыз җырларда чыгып җырларга вакыт җитми калды. Чөнки без инде бик күп еллар капелла белән бүтән Русияны һәм чит илләрне, Мәскәүләрне, бүтән шәһәрләрне шатландырдык. Аллага шөкер, пенсия чыкты бит дуслар. Хәзер инде җырлар йөрүсе калды. Рахмәт. У вас вторая молодость началась. Аллага шөкер. Подарок от группы «Амаль» Резида Мухамедянова. Зур рәхмәт, мына бу костюмнарны ул безгә ярдәм итте, табып бирде. Зур рәхмәт сезгә, уңышлар. Сезгә рәхмәт, булганыгыз өчен. Мин яшәгез. Яшәсен безнең Мәҗит Гафурибез. Безнең оештырган менә түрәләр. Бүген инде мөмкин тотып торса. Бүген менә шушы матур залда әйтәсем килә. Мәҗит Гафури исемендәге театрның түрәләренә зур рәхмәт. Алар бер сүзсез Люция менә ханым белән килдек, сорадык. Бер сүзсез сезгә рөхсәт бирделәр. Шуннан инде менә монда Ихлас мәчетенең Мөхәммәд хәзрәте утыра. Ничек инде баш иесез сезгә? Баш ием. Раббым, хикмәт белән аш күңелемне. Халкым аңласын сүземне. Күптән түгел дигән идем.
Йөрәгемә керде бер ук. Гафуридан hiç haber yok diyemedim. Әйе, bir bırımlı halklar arasındağı meşhur Gomer isimli galimni o'ziniki sanar için Gretsiyanın Jide şehri arasında nizah, tartış bulgan imiş. Belki bu nizah, tartış bulmagandır da. Lakin bu bırımlı halklar arasında o'zlarining büyüklerin hürmet etu, onlarga itaat etu adati endi ming'archa yillar bizga da kelib jetgan. Tatar Boshqirt xalqining suygani Majid G'afuriy. Bugun sening vataning Boshqirdiston, tug'an jering zilim qo'ramda kimdik qanım tamlar yerga hem ufamızda baskan yerine ey baskan izlerimiz kalsın senin baskan izlerge deyip dualar kılmaktayız. Ayye Majid G'afuriy ol o'zining ismin o'z tarixida xalqimizning muhabbat, ulfat, suyu, saadat hislari bilan o'zining muborak ismini islomning yaşıl bayraklarına altın tokalar bilen yazdı. Majid G'afuriy. Biliniz ki, ol din alimi, ol medrese, fakat medrese bile bitken. Ol büyük Zeynullah Şam'ın okuşusu. Hem Majid G'afuriy onun tesirati ostunda o'zining İmam Hanbal, Şeyh Zeynullah An-Naqshbandiya Hazretlerining marsiyasi deb isimlangan shi'riy nasrida bo'lay deb yozadi. Qiyomatni nasib eta ko'r tezroq. Ey Allah, sen yuzin munavvar yoki yoqti ayla deb yozadi. Bu sözlerde şunday ma'na var. Majid G'afuriy Allah'dan korku hem onlarga bo'ysunuvni, qutuluvning eng yaxshi yo'li deb bizga bayon etadi. Azizlarim, sizlarga vatanimiz bolalarına tag'da da shularni aytasim keladi. Mana bugun xalq jurlarini jurlab, kompozitor yigitni dunyoga o'stirgan ona Saksıp Beyt'in jırladı. Tibreldi. Ko'nglim aytirga so'zlarim topolmadim. Sabiligimda 54-klassda o'qiganda Bekmin Abdulla To'qay, Majid G'afuriy, Alimjon Ibrahimov, Adi Taqtash her eserlerini yoddan bilar edim. Buna bir tilni, millatni suydirir için ona dininde o'qitirga kerakmi, tilinde öğretirga kerakmi. Onun için milletni hem tilni suydirirga kerak. Bu Peygamberimizden qolgan nasihattir. Endi Majid G'afuriyning o'z tilim, ona tilim. Benim için motor bir tamir dil. Hürmetli Lütfiye Muzakir kızı, aziz kardeşler, biz sizinle barımızda bütün Dünya Tatar Kongresi isminden hem Ufa şehirimiz, İhlas Mahallesi'nin meclisi hem Metevaliyat Abzaları isminden selamlıyız. Hem de benim için durmuşum G'afuriy bilen belli oldu. G'afuriyning ismi bilen belli oldu. Ufada Tusan'da tiyatroga, G'afuriy ismidagi tiyatroga yurdik. G'afuriy o'rinlaridan ham endi bolalar uchun eng yaratgan Ufaning o'rni bu albatta G'afuriy parki, chunki eng yaxshi
жай күннәрен әтиемнең туган авылында, туган янында, төбәгендә, Гафури районында үткәрә идем. Һәм әлбәттә бу Гафуриның исемен ярату, белү һәм инде барыбыз өчен Мөхәммәд хәзрәт Гафуриның шигыренең үзеген укып китте. Туган телем үз әйберем булган өчен кадерле дип әйтте. Чыннан да Гафури безнең өчен теле өчен, теленең күрке, теленең гүзәллеге өчен. Чөнки Гафуриның теле татар һәм башкорт классигы булган. Һәм аның әсәрләре дә төрле. Дини дә бар, мәхәббәт лирикасы да бар, һәм инде ватанпәрвәрлек дә төрле яктан да безнең туган телебезнең матурлыгы күрәбез әсәрләрендә. Ә инде конкурска кайткан. Шуннан да рәхмәтебезне белдерәбез сезгә. Инде бу халыкара статусына орылган конкурсны оештыру һәм инде әлбәттә Гафури театрының җитәкчеләренә, Башкортстан хөкүмәт җитәкчеләренә, район җитәкчеләренә һәм инде бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге исеменнән Газиз Лютсия Закир кызы, бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге. Без Гафурины укыйбыз, халыкара нәфис сүз бәйгесен оештыруыбыз өчен олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Чын күңелдән сәламәтлек, иминлек, ныклык һәм сабырлык телибез. Тормыш юлыгызны лаеклы үтәргә, һәрбер адым саен уңыш баскычлары буенча югарырак үрләргә менүебезне телибез. Иң мөһим сүзегез сабырлык. Чынлап та шулай. Инде менә Гафуриның тел мәсьәләсе дисәк, инде менә Казаннан Сәйдә Мөхәммәтҗанова килде, Мәскәүдән Радмир Шәрәфетдинов. Инде менә 2 яшь хәзер сәхнә йолдызларыбыз Гафури сүзләренә Радмир кардәшебез көй язган. Сәйдәбез аны инде олы сәхнәләргә чыгара. Димәк, Гафури безнең Мәҗит бабабызның иҗади яши, халкыбыз арасында да әле әдәбиятта гына, мәктәпләрдә генә түгел, әле сәхнәләрдә дә дәвам итә. Һәм инде Мәҗит Гафуриның бер шигыреннән үзеген укып китәсем килә. Һәр кешенең үз нәфсенә җитсә көче, дәрәҗәдән коры кылмас мондый кеше. Кешенең сафлыгына дәлил булыр, һәр вакыт хаклык илә кылган эше. Башкаларны тикшерүче күп булса да, аз булыр үзен үзе тикшерүче. Зыяннан башка нәрсә күрә алмас, файдасыз уйнап көлеп тик йөрүче. Урынсыз җирдә үзеңне түбән тотып, булма үзеңне халык ара киметүче. Бәгъзе вакыт тәкәббүрлек бик килешә, күргәндә дошманнарның янсын көче. Бәйрәм белән сезне. Әйе, газиз милләт, нәкъ Әл-Фарид Дәүләтшә әйткәнчә, бу җирләрдән күкләргә ирешкән бер моң, бер тавыш бар. Ул мөхәббәт белән типкән йөрәкнең тавышыдыр. Уфа белән Казан арасы. Башкорт халкыбыз, безнең шам тамырларыбыз, яки безгә муен тамырларыбыз кебек якын халкыбызның иң затлы мәдәният мәркәзендә Мәҗит Гафуриның рухын сөендерәбез. Уфада Саимәләр, Зиләлекләр булса, Казанда Сәйдәләр бүген аңа мәдхия җырлыйлар. Хәерле сәгатьтә изге нияттә туганнар. Әнә шулай бер булып, тере булып, эре булып, гамәлдә һәм фикердә бер булып яшик. Иманыгыз көчле булсын. Баскан эзләрегезгә гөл яусын. Хәерле көн, хөрмәтле тугандар, дуслар, алыс араларда якын итеп килгән бик кадерле кунактар. Без Мәҗит Гафуриның мемориаль йорт музее хезмәткәрләре исеменнән һеҙгә олы рәхмәтләребезне белдерәбез.
һәм ысынлап та Мәҗит Гафуриның был халыкара конкурсы бик югары кимәлдә үтте, алып барылды. Байтак эшләр, 1000-гә якын эшләр кабул итеп, уларда без үзебезнең социаль селтәрдә куеп бардык, баһаланып, һәм ысынлап та иң лаеклылар беренче урындары алды. Һәм үзем дә Мәҗит Гафуриның иҗатын бик яратам. Һәм Гөлдәрә Юсупованың шигырен укып илһамланып, үзем дә Мәҗит Гафурига арналган шигырь иҗат иттем. Һеҙгә шул шигырьне укып ишеттермәксемен. Шагыйрь Мәккәһенә килдем бүген. Шагыйрь Мәккәһенә килдем бүген. Тып-тын гына шакыт ишеген. Тойдым гүя шагыйрь яһанының моңлы йырлы илһам бишеген. Бына дуҫың, ҡаурый ҡанаткайың, йөрәк ҡаның тамған әҫәрҙәр. Ҡара йөҙҙәр менән пакланаң һин, ҡара янған күмер күңелдәр. Дәүре дауылын байтак кисергәнһең, шатлыҡтары килгән көттөрөп. Халҡың өсөн янып йәшнәгәнһең, ялҡынында үҙең өтөлөп. Шағир донъяһына килдем бөгөн, рухы өсөн дуға ҡылайым. Шағир һүҙе халҡы йөрәгендә, мәңгелеккә ҡалһын Хоҙайым. Ҙур рәхмәт. Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫлар. Несколько слов буквально я расскажу о том, как вот создавалась наша песня, стихи великого татарского и башкирского поэта. Конечно, во-первых, эта песня была написана специально для дорогой Саиды Мухамедзяновой, сотрудничеством с которой я очень горжусь. Я считаю, что она просто великолепно исполнила эту песню и просто вдохнула какую-то небесную чистоту, небесную музыкальность в это само по себе уже воздушное стихотворение Мәҗит Гафури, которое наполнено таким богатством и красотой языка. И, конечно, также вот не могу не отметить то, что для меня это очень важно, так как вся моя родня с Гафурийского района, и мое детство также прошло в Гафурийском районе. Моя дорогая бабушка там родилась и практически всю жизнь прожила, поэтому и здесь в Уфе мы живем прямо буквально напротив парка Гафури, то есть вся моя жизнь пропитана вот рядом с Гафури, и поэтому сегодня очень это важная награда. И, наверное, я передам слово дорогой Саиде. Спасибо большое. Хәйерле көн, ҡәҙерле дуҫлар. Мин бик шат Башҡорт дәүләт театрының кеше залында сезнең алдығыҙҙа чығыш ясарға. Мәжит Гафури татар һәм башҡорт әҙәбиәтенең бөйөк шәхесе. Ул үзенең әсәрләре белән татар телен үстерү өсөн, әдәбиәтебеҙне байытыр өсөн зур өлөш керткән, йығынты ясаған. Һәм инде мондый бәйгеләр әлбәттә булырға тейеш, дәвамлы булырға тейеш. Бөтен ойоштырыусыларға, Люция апа, сезгә, жюри әғзаларына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шулай безне Радмир абый белән зур бәйә биргәнегез өчен. Һәм инде айрым рәхмәт әйтәсем килә сезгә, Радмир абый, чөнки сез булмасагыз, бу җырда булмас иде. Әйе, һәм
фырсаттан файдаланып, сезгә Мәҗит Гафуриның сүзләренә «Бер гашыйкның сүзләре» дигән шигырьне башкарып үтәсем килә. Радмир Шәйхетдинов көенә. Ул инде бу җырда да аерым әйтеп үтәсе килә. Ул җыр заманча ясалган босс-нова стилендә, ягъни Бразилия популяр жанрының бер төре, бер катнаштырылган джаз элементлары белән. Шуңа күрә миңа калса бу бик кызыклы проект килеп чыкты. Миңа хәтта социаль челтәрләрдән дә язалар. Менә бу җырын мине Мәҗит Гафуриның иҗаты белән танышырга этәргеч бирде һәм бу чыннан да бик сөендерә. Һәм рәхим итеп тыңлагыз. Дорогие друзья, следующая песня будет на русском языке, так как у нас тут есть и русскоязычные люди, и не хотелось бы их обделять. Чөнки татар һәм башкорт халыклары башка халыкларны да хөрмәт итәләр. Шуңа күрә
Кем белә җырны миңа кушылып җырлагыз в горнице. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде чираттагы җырым күңелем белән Бингел татар халык җырына тартыла идем. Хәзер дә тартылам. Чөнки кечкенәдән мин дәваниемнең татар халык җырларын ишетеп үстем. Шуңа мин бик рәхмәтле дәваниемә, әти-әниемә, татар халык җырларына булган мәхәббәт өчен. Һәм инде бетерәсем килә татар халык җыры белән. Бедерә тал.
тома. От башкирской энциклопедии 2 тома. Именно на ту букву, где есть информация о Мажите Гафури, мемориальном доме музея Гафури. Пожалуйста, версия сызге. Одно вам, 1 том, второй вам. И еще подарки. Это от Ильдара Федоилевича «Чайшир сізге». Пожалуйста, примите. Вот, примите. И подарки от радиостанции «Амаль» и руководителя, композитора Резиды Мухамедзяновой. Вы тезки оказались, да? Пожалуйста. Так. Пришли поклонники. Фестиваль. Да, девушка, которая вышла меня поздравить, ее зовут Алиюшечка, Алия Тагирова. Я ей вообще очень-очень благодарна за все, потому что она человек, который после «Голоса» открыл мою группу ВКонтакте, которая так и называется «Саида Мухамедзянова», и до сегодняшнего дня ведет активно. Спасибо ей большое. Спасибо, что ты нашла время и приехала сюда, потому что из дальних еще краев, да, 7 часов, по-моему, езды. Поэтому ей отдельная благодарность. Спасибо тебе, дорогая.